Татарстан халкын, Казан халкын шаңапта көңіллерімде қалды. Яраттым, қанағатмын. Чөнки бүгін артистларны мен инде электен уже беләм уже. Һәм инде әйткәндәй, алар миңа якын танышуыма бик шатмын. Һәм инде миңа ошо Вагапов фестивале артистлары һәм продюсерларыма бик якын таныш бик шатмын алар менән бергә аралашкан өчен, бергә эшләгән өчен. Һәм чынлап та аларның артистлары дисәң дә була.